Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Агрессив һәм куркыныч. Россиядә меланома авырын диагностикалау көне уңайыннан табиблар шәһәрдәшләрне кабул итте. Тәмәкене конфеткә алыштыр. Бөтен дөнья тәмәкегә каршы көн уңайыннан 5-нче шифахана табиблары шундый девиз белән урамга чыкты. Шәһәрдә опрессовканың икенче этабы старт алды. Аврора сәүдә үзәге районында җылылык челтәрләре төзү сәбәпле энергетиклар 22, 23, 24, 25 комплексларда, шулай ук 51.01 һәм 51.03 йортларында кайнар су бирүне вакытында алда яңарта алмадылар. 24.01, 24.02, 23.05, 23.07 ВГД йортлары, 25.27 торак йортларында да кайнар су бирү туктатылды. Ремонт эшләрен кыска вакыт эчендә тәмамлау өчен бөтен көчләр дә куелачак. Исегезгә төшерәбез. Шәһәрнең яңа өлешендә җылылык челтәрләрен гидравлик сынауның беренче этабы 11-ннән 24 май көннәрендә узды. Монда 256 объект кайнар суны туктатуга эләкте, әмма аларның күбесенә кайнар су 4-6 көннән соң җибәрелде. Нормативлар буенча кайнар суны үзү вакыты 14 көннән дә артмый. 24 майдан шәһәрнең көньяк-көнбатыш районында кайнар су бирүне туктаттылар. Моңа Зяб бистәсе һәм Мәләкәс аръягындагы йортлар керә. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Роспотребнадзор идарәсендә хәбәр итүләренчә, быел Татарстанда ял итү өчен 20 пляж әзерләнәчәк. 2021 елда исә 23 пляжда ял итәргә була иде. Казанда 5 пляжны тәртипкә китерәчәкләр. Моннан тыш алар Чаллы, Минзәлә, Яшелүзән, Зәй, Нурлат һәм Тәтештә дә ачык булачак. Пляжларның әзерлеген гадәттәгечә 1 июньгә тәэмин итәчәкләр. Чаллыда исә шәһәрдәшләр 2 пляжда ял итә алачак. ГЭС бистәсендә урнашкан үзәк пляжда күңелле ял итү өчен бар шартларда тудырачаклар. Теләгәннәр катамараннарны арендага алып тора алачак. Пляж территориясендә бәдрәфләр һәм сату нукталары да булдырыла. Яңа шәһәрнең яр буенда ял итү өчен шулай ук менә дигән урын булачак. Арендага махсус ятаклар һәм зонтлар да биреләчәк. Агрессив һәм куркыныч. Әлеге авыруга вакытында игътибар итмәсәң, аны туктату мөмкин түгел. Сүз тире яман шише меланома турында. Россиядә әлеге авыруны диагностикалау көне уңайыннан табиблар шәһәрдәшләрне кабул итте. Тулырак киләсе сюжетта. Они появились уже очень давно, вот мне, допустим, 32 будет, они были со мной всегда. Растет вот это и вот это. Анастасия Гарифуллинаның битендә һәм муенында миңнәре бар. Кагылмасаң артык комачауламыйлар, әмма соңгы елларда аларның үсүе сизелә ди шәһәрдәш. Моннан тыш тәненең башка өлешләрендә дә барлыкка килгәннәр. У меня в роду очень много онкологии, но не рака кожи, а других видов, и поэтому это, наверное, самая большая черта, которая вот меня все-таки подтолкнула. Табиб миңне дерматоскоп аша карый. Күбесендә белгеч әйтүенчә нутридермаль невус. Ул зыянсыз, аны алдырырга мөмкин. Әгәр дә табибның шиге бар икән, ул пациентны онкодиспансерга җибәрә. Чөнки меланома куркыныч авырулардан санала. Ул башка органнарга метастазы бирә. Что настораживает? Когда пациент говорит, что длительно незаживающая поверхность. То есть вот или там появилась корочка, я ее сдернул, она кровоточит. Потом появляются на месте этого образования болезненные ощущения. Признаки воспаления, то есть покраснение, инфильтрация, да, то есть все это вот говорит о том, что там появляется такая сукровица, мокнущая поверхность, вот язвочка, да, это все говорит о том, что там что-то не то. Табиблар әйтүенчә, күпләр тәнендәге топларга һәм миңнәргә тиешле игътибар бирми. Белгечләргә соң мөрәҗәгать итәләр. Меланомадан тулысынча дәвалану бик авыр, әмма ул иртә ачыкланса, исән калырга шанслар күбрәк ди табиблар. Әйтергә кирәк, Татарстанда күп балалы гаиләләрдә тән терисен тикшерү буенча меланома стоп акциясе старт алды. Онкодиспансер табибларына язылу бушлай. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Тәмәкіні кәнфитке олыштыр. 5-ші шифахана табиплары шунды девиз белән урамга чыкты. Алар шәһәрдәшләргә кәнфит таратты. Әлеге акция бөтен дөнья тәмәкегә каршы көн уңайыннан уздырылды. Әйтергә кирәк, Чаллыда мондый төр чара беренче тапкыр үтте. Тәмәке урынына кәнфит 5-ші шифахана табиплары шул рәвешле шәһәрдәшләрдән начар гадәтләреннән арындырырга тели. Кәнфит шикәрсез, сәламәтлеккә дә зыян китерми, тәмәкегә караганда тәмлерәк дә ди табиплар. Вы обменяли сигарету на конфету? Да нет, конечно. В нынешнем ценообразовании это вообще не очень-то идея. Сигареты дороже намного. Одна сигарета стоит более 10 рублей, а это сколько стоит? Менее 10 рублей. Әмма булай уйлаучылар бик аз, күбесе тәмәкеләрен бик җиңел генә кәнфиткә алыштырды. Араларында инде күптәннән начар гадәтләреннән арынырга теләүчеләр дә бар. Тик тәмәкене ташларга ихтыяр көче генә җитеп бетми ди алар. Я давно хочу бросить, просто не получается никак. А почему начинали? Ну, то есть из-за чего? Это нервное, из-за этого как-то. Хотелось выйти, проветриться. Редко курю, но пока есть. Как вы относитесь к данной акции? Ну, в принципе, положительно, почему нет? Здоровье как бы важнее. Сәламәтлекне кайгыртырга кирәк ди табиплар. Организмга гадәти тәмәке дә хәзер яшьләр арасында популяр булган электрон сигаретлар да зыян сала. В этих составах имеются ароматизаторы, которые тоже оседают в легких, тоже имеют раздражающий эффект. И на первый взгляд безопасный глицерин, который содержится во многих лекарственных препаратах, попадая в легкие, он просто там оседает и больше не выводится. Тәмәке, электрон сигаретлар, кальянның зыяны турында тәфсилләп язылган белешмәлекләр дә таратты табиплар. 15 минут эчендә 5 шәһәрдәш тәмәкедән баш тартты. Һәм моның өчен аларга кәнфит тапшырдылар. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов. Яңалыклар. Совут соба калдыклары, тиен акчалар, әлеге экспонатлар күпләр өчен бернинди әһәмияткә ия түгел. Әмма Чаллы язучысы Мансур Сафин аларны кадерләп саклый. Шәһәрдәшебез заманында Татарстан җирлекләрендә экспедицияләрдә катнашкан, тапкан тарихи мирасларны ул безнең иҗат төркеменә күрсәтте. Атның догасы Кулшар мәчете төзегән урынның фундаментына тапкан без аның, нигезенә тапкан. Шул урында менә шундый савыт саба хан мунчасы калдыкларына да табылар археологлар. Бизәлешләре генә ни тора бит. Шушы кечкенә элемент ашада азмы күпме әби бабайларыбыз тормышын күз алларга мөмкин ди Мансур Сафин. Татарстан буенча ул бик күп кенә экспедицияләрдә катнаша. Менә бу ике хәрабә Шереп агында рушеткәндә. Шушы Ущелнинский селищеда табылган бронза эпохасыныкы. Шушында савытсы бар, шундай вакытта куллану ясаганнар, теге станокта әйләндереп түгел, булган заманда әйләндергәннәр. Бу куллану ясаган шамот дигән балчыктан ясаганнар, аны разряд кыйрышта тотып, котырганнар да шуны кулланганнар. Мансур Сафин коллекциясында Алтын Урда чорына кагылышлы экспонатлар да бар. Археологлар Әстерханның Сарай Бату җирлегендә бик күп тарихи мираска тап була. Чаллы язучысы исә аларны бүгенге көнгә кадәр бик кадерләп саклый. Бу безнең әби бабайларыбыз тарихи бит ди ул. Соф Сарай дигән шагыйрь булган, 14нче гасырның урталарында яшәгән, шул заманда ясалган акчалар бу. Кемдер бу беренче түгел. Безнең өчен әлбәттә тарих белән кызыксына торган кеше өчен бу изге байлык. Бирдә төрле гасырга караган тиенлек акчалар, элек алар пут дип аталган. Әлеге тарихи мирасны Мансур Сафин югалмасын өчен айрым пакетларда саклый. Кирәк вакытта очрашуларга үзе белән ала. Бүген язучыбыз археологик казынуларда катнашмый, әмма тарих белән һаман да кызыксына ул. Булгарда һәр даим экскурсияләр үткәрә. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. 22 июня. ДК «КамАЗ». Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.